Зәйдә төрле милләт вәкиле дустату яшый, милли бәйрәмнәр зурлап билгеләп үтелә. Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында бәйрәм йола гадәтләр тагында җанлана төште. Узган шимбәдә энергетик мәдәният йорты алдында көн белән төн тигезләшкән мәлне билгеләүче Нәүрүз бәйрәме зур ишканлык белән узды. Анда карга боткасы ашап, пылаудан авыз итәргә мөмкин булды. Зәйләрне ботка белән яшьләр үзәге хезмәткәрләре сыйлады. Каша приготовлена из 7 злаков. Ботка 7 бөртекледән көнбагыш маенда пешерелде. Без аны җан җылысы салып әзерләдек ди Алла Уразайкина. Авыл җирлекләре бәйрәмгә милли ризыклар алып килде. Зур казаннарда пылау пешерде, кул эшләреннән күргәзмә оештырды. Бик күп күчтәнәчләр белән килдек. Нәүрүз мөбарәк булсын. Дөньялар тыныч торсын, табыннар тулып торсын, бәбиләр туып торсын. Район башлыгы вазифаларын башкаручы Валерий Акатьев сәхнәгә күтәрелеп, зәйлеләр һәм районыбыз кунакларын Нәүрүз бәйрәме белән котлады. Отрадно, что Борынгы Нәүрүз традицияләренең буыннан-буынга тапшырылуы бик тә куанычлы һәм һәр йортта диярлек кунаклар өчен милли ризыклар әзерләнә. Нәүрүз бәйрәмендә ата-бабаларыбызны искә алу, кайгыртуга мохтаҗ кешеләргә ярдәм итүдә бар ди Валерий Акатьев. Тантана район шәһәр мәдәният йортларында узган тел бишеге театр конкурсында җиңүчеләрне бүләкләү белән дәвам итте. Мәдәният хезмәткәрләре тарафыннан театрлаштырылган күренешләр һәркем игътибарын җәлеп итте. Аларны район мәдәният йорты үзешчәннәре дәвам итте. Чыгыш белән беррәттән мәйданда бәйрәм ярминкәсе гөрләде. Ай кызлар, туңдыра башлады бит әле. Әйе, минем дә битләрем, кулларым өшеде. Спортны үз итүчеләр сәламәт яшәү рәвеш алып баручыларга төрле спорт ярышлары оештырылды. Бәйрәм зәйлеләргә күтәренке рух, хезмәт дәрте дәрман өстәде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.